Сәлем достар, сезнең белән мин Зилә һәм без башлыйбыз. Тиздән каникуллар, димәк, ял итү вакыты. Бүген мин сезне Татарстанда тиз арада ял итү өчен кызыклы урыннар белән таныштырачакмын. Киттек! Таш казган урамы бүтән чокыр 3,5 метрга кадәр диаметрлы булган валуннар белән тулган. Бу валуннарның каян килеп чыгуы әле беленмәгән. Мөгаен аларны мондый формада елга агымы калдыргандыр. Талсыннары алар Мөслим авылында урнашкан. Табигый материаллардан биек итеп үрелгән бу сыннар арт-объектлар фестиваленнән соң барлыкка килә. Аларны Татарстан һәм Европа рәссамнары командасы әзерли. Ком таулары. Блогерлар бу тауларны Аризона штатында урнашкан милли парктагы Гранд Каньон белән чагыштыралар. Мондагы юл серпантин кебек бара. Шуңа күрә ком таулары янына тулы приводлы машина белән барырга кирәк. Ташлы арка. Кама диңгезенә барганда елгага төшәргә онытмагыз. Бу арка кыюларны юлу нәтиҗәсендә барлыкка килгән һәм аның күпме торуын беркем дә белми. Богородица чиркәве рус барокко стилендәге 3 престоллы гыйбадәтханә 1741 елда төзелгән. Хәзер ул ташландык хәлдә, ләкин шулай ук таң калдыра ала. Кайсы ял итү урыны сезгә күбрәк ошады? Языгыз. Бүгенгә менә шулар иде. Сау булыгыз!